Allahu Akbar, Allahu Akbar. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Ошбу дөньяларны яраткан, юктан бар кылучы Хак Раббыбызга Аллаһ субхана ва таалагә иксез-чиксез хәмд сәнәләребез, шөкранәләребез булса ярар иде. Һәм дә шушы галәмнәргә рәхмәт булып җибәрелмеш иң хәерле пәйгамбәребез Хатымун Әнбия, пәйгамбәрләрнең инде хатымы, мөһере булып торган сөекле пәйгамбәребез Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә күңелләребезнең түрләреннән чыгып торган салават шәрифәләребез ирешсә ярар иде. Әлхәмдүлилләһ, хөрмәтле мусульманнар, хөрмәтле дин кардәшләрем, янә Сәйидул Әйям, җомга көннәрендә сезнең белән иң хәерле җирләрдә, мәчетләрдә җыелыштык. Аллаһ Тәгалә һәммәбезгә дә озын бәрәкәтле гомерләр насыйплардан әйләсен. Шушында килүләребез сәбәпле һәммәбезгә инде һәрбер адымнарыбыз саен кимчелек, гөнаһ, хаталардан арынырга насыйплардан әйләсен. Вә шул ук адымнарыбыз саен инде күп кенә изгелекләргә ирешеп, хәтта ки тулысынча гомрә һәм дә хаҗ кылган савапларга ирешергә насыйп вә мияссәр әйләсен. Хөрмәтле дин кардәшләрем, хөрмәтле мусульманнар, хөрмәтле кунаклар, Аллаһ субхана ва тааля бу дөньяларны юктан бар кылды. Безләрне, адәм балаларын шушы дөньяга яратты һәм дә һәр заман инде адәм балалары адашмасын дип пәйгамбәрләр җибәреп торды. Һәм дә без дә сезнең белән инде Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең өммәтеннән булып торабыз. Пәйгамбәрләрнең иң хәерлесе әйтеп киткәнемчә, һәм дә безнең өммәтебез турында да Аллаһ Тәгалә Курани Кәримдә әйтә, иң хәерле өммәт дип кешеләргә чыгарылган дип. Шушының кадерен белеп инде лаеклы шушы өммәтнең хакыйкый мусульманнары булып яшәргә Аллаһ Тәгалә безгә насыйплардан кылсын. Шушы өммәткә Аллаһ Тәгалә иң бөек ни'мәт булып җибәрелмеш ни'мәтебез ул да булса Курани Кәрим. Һәм дә Курани Кәримдә Аллаһ субхана ва тааля инде безгә 114 сүрә җибәрде. Һәм дә һәр бересе бөек, инде аның арасында кечкенә сүрәләр юк, әмма инде кыскасы булып тора торган, инде озынлыгы ягыннан иң кыскасы ул да булса Кәүсәр сүрәсе 3 аяттан тора торган, ә инде иң озыны булып тора торган ул да булса Курани Кәримнең икенче сүрәсе, ул да булса Бакара сүрәсе. Һәм дә иншалла сезнең белән инде азмы күпме бүген инде шушы Бакара сүрәсе хакында сөйләшеп китербез һәм дә ни өчен Бакара сүрәсе икәнлеген дә аңлаячакбыз иншалла. Бакара сүрәсе, хөрмәтле дин кардәшләрем, гарәп теленнән сыер дип тәрҗемә ителә һәм дә инде шушы чынлап та сыер дип тәрҗемә ителә. Бакар дигән инде сүз гарәп теленнән каян алынган, ул да булса ярып баруны дигәнне аңлата торган. Инде элеккеге заманнарда инде шушы хайваннарны кулланып, инде үгезләр белән җир сөргәннәр, җирне ярып барганга күрә, инде ярып баручы дигән мәгънәдә инде исем бирелә Бакара. Һәм дә бу сүрә 286 аяттан тора. Эчендә булган һәр көнне укый торган аятул көрсиебез бар. Еш кына укыла торган башын беләбез, әлиф ләм мим дип башлана торган. Ахырында ике аят бар. Миъраҗ кичәсендә инде пәйгамбәребезгә бүләк булып тапшырылмыш. Һәр ястүдән соңра инде укылырга тиешле булган аятлардан инде моның ни'мәтләре күп, шуңа күрә онытмыйк. Һәр көнне ястү намазыннан соң Бакара сүрәсенең шушы соңгы ике аятын укырга Аманар Расулу дип башлана торган. Һәм дә шушы сүрәдә инде эчендә сыер белән баглы кыйса бар. Муса алейхиссәламның чорында булган кыйса. Шуның өчен дә инде шушы сүрәгә дә Бакара исеме бирелә, сыер исеме бирелә. Бу вакыйга Муса алейхиссәлам чорында була. Бану Исраил кавемендә бер бай булган, байлыгы күп булган, карт яшьтә булган, әмма балалары булмаган бер карт яши, бер кеше яши. Ул кешенең, хөрмәтле дин кардәшләрем, балалары булмый. Аның кардәше бар, кардәшенең ике улы бар. Ике улы исә фәкыйрьлектә яши. Һәм дә абыйларның варислары юк икәнен белеп торалар. Байлыгы да күп икәнен беләләр. Һәм дә аңлыйлар, абыйлары вафат булганнан соң аның мирасы безгә калачак дип аңлап яшиләр. Һәм дә һаман өметләнеп көтеп торалар, качан инде абыебыз үлер микән инде дип. Шайтан да читтә калмый, килеп вәсвәсәләндерә. Нәрсә ди? Абыегыз күп яшәде инде, һаман үлми бит инде абыегыз. Тизләтегез моны, үтерегез абыегызны. Малы сезгә калыр. Әле бу да җитми тагын нәрсә ди? Аны алып башка шәһәргә илтеп салыгыз ди, ул шәһәрдә үтерелгән кебек булсын ди, ул шәһәр ияләре сезгә әле туганыгызны үтергән өчен акча да түләрләр ди. Чынлап та ул чорда Бану Исраил ике шәһәрдән була. Ике шәһәрдән гыйбарәт. Ике шәһәр арасында монда шундый кагыйдә була, әгәр дә берәрсе вафат булса, ике шәһәр арасында, мәсәлән, каядыр ниндидер җирлектә, нинди шәһәргә якынрак икән бәдәне, шул шәһәр әһелләре түләргә тиеш акчасын туганнарына шушы үлгән кешенең. Монда да болар хәйлә кылып инде ике абый, энеле нишлиләр? Абыйларын, әтиләренең абыйсын инде үтерәләр. Үтергәннән соң да тәнен алып, күрше шәһәргә илтеп салып, капканың астына калдырып китәләр төнне. Икенче көнгә инде абыйларын эзлиләр имеш, килеп җитәләр шушы шәһәргә, абыйларының имеш бәдәнен табалар, инде үзләре генә түгел инде, шәһәрдән булган олы төркем белән эзлиләр бит инде. Килеп җитәләр бу шәһәргә, абыйларын табалар. Хәзер инде бу шәһәр әһелләрен чакырып әйтәләр, сез безнең абыебызны үтердегез, ди. Аның хакын безгә түләгез, диләр. Бу шәһәр халкы да нәрсә ди? Юк, ди, без үтермәдек сезнең абыегызны, ди. Без капкаларны төнлә инде кич җитер алдыннан, төн җитер алдыннан биклибез. Менә бу сәгатькә кадәр әле капкаларыбыз ачылмады. Шәһәрдән чыгучы да, керүче дә булмады, ди. Без моны үтермибез, үтерүчене дә белмибез, диләр, күрмәдек, диләр. Монда гөрелте чыга бит инде, талаша башлыйлар. Шул хәтлек ыгы-зыгы чыга араларында, хәтта ки кылычларга тотыналар. Әзме күпме сугыш башланырлык дәрәҗәдә. Ике шәһәр инде сугыш башламакчы булып тора. Араларыннан да инде берсе әзрәк акыллырагы булганы әйтә, әйдәгез Мусага, Мусадан сөйли сорыйк диләр. Муса алейһиссәламнән. Инде кайберләр кабул итәләр аны пәйгамбәр буларак, кайберләр кабул итмәсәләр дә, барыбер аны инде олы кешеләрдән икәнлеге, акыллы затлардан икәнлеген белеп, инде аны чакырталар. Әйдәгез, аны чакыртыйк, ул идарә итсен арабызда, диләр. Чынлап та Муса алейһиссәламне чакыралар. Муса алейһиссәлам килеп, инде Муса алейһиссәламнән сорыйлар, инде Раббыңнан сора, диләр, нишлик бу хәлдә? Ва из кала Муса лиқаумихи инналлаһа я'мурукум ан тазбаху бакара. Муса алейһиссәлам аларга әйтә, бу Бакара сүрәсенең 67 аятеннән башлана бу вакыйга, инде 76 аятларына кадәр бара шушы вакыйга, хөрмәтле дин кардәшләрем. Монда да шушы аятта Муса алейһиссәлам догасын кыла, Җәбраил алейһиссәлам инде шунда ук иңеп, инде вахиләр килә. Һәм дә шушы сорауга беренче итеп нәрсә дип җавап кайтара? Аллаһ Тәгалә сезгә әмер итте ди, сыерны чалыгыз дип. Сыер чалыгыз дип сезгә әмер ителде ди. Нәрсә ди? Кала таттахизуна хузуа, кала таттахизуна хузуа. Әллә син безне мыскыл итәсеңме диләр халкы. Моның нинди бәйләнеше бар диләр. Без синнән кем үтергәнне сорыйбыз, син безгә сыер чал дисең. Мыскыл итәсең безне диләр. Әдәпсезлек күрсәтәләр Муса алейһиссәламгә. Муса алейһиссәламның инде Аллаһ пәйгамбәре икәне арасында белүчеләр бар. Инде күп кенә вакыйгалар күрделәр бит инде Муса алейһиссәлам белән баглы булган. Аңа карамастан, аңа каршы сүз әйтеп, син безне мыскыл итәсең, акылсыз күрәсеңмени дип, инде каршы киләләр. Муса алейһиссәлам да әйтә, «Кала аузу биллаһи ан акуна минал җаһилин». Мин Аллаһ Тәгаләгә сыгынам ди сезнең кебек җаһил булудан. Әдәпсез, әхлаксыз булудан, сезнең кебек булудан Аллаһка сыгынам ди. Аллаһ сакласын мине сезнең кебек булуыгыздан ди. Чынлап та әдәпсезлек кылалар Муса алейһиссәламгә. Шуннан соң инде әйтәләр, ярар, Калу ду'у лана раббака юбайин лана ма хи. Раббыңнан сора дип, карагыз нәрсә диләр? Раббыңнан сора диләр. Безнең Раббыбыздан сора димиләр. Раббыңнан соралы диләр. Ул нинди сыер дип сора алардан ди. Кала иннаху якулу иннаха бакаратун ла фариду ва ла бикр аванун бейна залик фаф'алу ма ту'марун. Муса алейхиссалам да әйтә, ул ди карт та түгел ди. Аллаһ Тәгалә әйтте, ул ди карт та түгел ди, яшь тә түгел ди. Шуның арасында булганы ди. Фәф'алу ма ту'марун. Ни әйткәнне хәзер үк эшләгез. Эшләгез әйткәнне, һаман сорау бирәләр бит, туктаусыз сорау биреп торалар. Эшләгез ни әйткәнне, ди Муса алейһиссәлам. Юк. Тыңламыйлар, тагын сорауга дәвам итәләр. Калу ду'у лана раббака юбаййин лана ма лаунуха. Раббыңнан сора, аның төсе нинди дип. Кал иннәһу якулу иннәһа бакаратун сафрау факиун лаунуха тәсәррун назирин. Муса алейһиссәлам да әйтә, Раббым әйтте, аның хакында ул шундый сыерлардан ди, аның төсе сары булып, сап-сары. Караучы өчен дә ул күзне тартып торучы матурлыгы бар, сары төстә. Ягъни балкып тора торган бер сары төс, караучы да рәхәтлек таба аңа караудан ди. Шундый төстә. Күрәбез, хөрмәтле җәмәгать, һаман итагать итәселәре килми. Һаман авырайтыра, һаман сорау бирә, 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 инде ха нәрсәгә барып җиттеләр бит инде. Калу ду'у лана раббака юбаййин лана ма һия иннал бакара ташабаһа алейна. Тагын сорыйлар. Раббыңнан сора, ул нинди? Бөтен безгә сыерлар бер төрле кебек ди. Ягъни андый сыерлар күп, сары төстә булганы, карт та, яшь тә түгел арасында андыйлар күп. Инна иншаллаху ла муһтадун дип әйтәләр. Әйт инде безгә ниндирәк ул? Төгәлрәк хәбәр бир безгә иншаллах дип әйтүләре, иншаллах без табырбыз, хидаяткә ирешербез дип табырбыз шул сыерны дип. Менә монда Ибн Аббас радияллаһу анһу да әйтә, әгәр дә иншаллах әйтмәгән булсалар иде шушы сүзләрендә ди, һич ул сыерны тапмаслар иде ди. Әмма Аллаһ Тәгаләне зикр иттеләр, иншаллах диделәр. Шуның сәбәпле инде Аллаһ Тәгалә аларга чишеп җибәрде бу юлны. Алга таба аятта инде озын айтып тормыйм, гарәпчәләрен укып, Муса алейһиссәлам хәбәр итә нинди икәне хакында, бу инде сыер ди, авырлык күрмәгән, җир сөрмәгән, утыртуда катнашмаган, сәлам, сәламәт булган, кимчелеге булмаган бер сыер булып тора ди. Шунда да инде кавым, Бану Исраил кавымы, менә хәзер инде без аңладык нинди икәнен ди. Аңладык дип эзләргә тотыналар. Озак эзлиләр. Озак вакытлар үтә. Кайбер тәфсир галимнәре әйтәләр, хәтта ки 40 ел дәверендә эзлиләр дип. Бу бер риваяткә кадәр, башкалар әйтә, ул кадәр вакыт сүрмәсә дә, әмма чынлап та озын вакыттыр алар эзлиләр шушы сыерны. Һәм дә бу сыерны табалар. Алга дәвам иткәнче, хөрмәтле җәмәгать, бу сыер белән башка яктан булган вакыйганы сөйлим. Бу инде шулай ук Рухул Баян тәфсирләрендә, башка тәфсирдә килә торган бу сыерның каян барлыкка килүе хакында да вакыйга бар, кыйссасы бар. Бану Исраил кавемендә изге бер зат яши. Чынлап та әүлия Аллаһ булган, югары дәрәҗәдә булган, пәйгамбәргә ияргән, вакытында гыйбадәтләрен кылган изге зат, хәтта ки алдында инде әйбер Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән ачылган хикмәтләре дә бар. Һәм дә ул аның бер сыеры була, шул бер танасы була. Танасын алып урманга чыгара. Урманга чыгаргач та дога кыла. Бу кешенең малае була, бәләкәй генә малае була. Урманга чыккач, шушы танаганы урманга чыгарып җибәрә һәм дә дога кыла Раббысына. Я Раббым, шушы тананы сиңа тапшырам ди. Сиңа тапшырам бөтенләй ди, минем малаем үскәчтен инде аңа тапшырырсың дип, инде сиңа саклауга бирәм дип тапшырып җибәрә. Аллаһ Тәгаләгә җибәрә, бирә карауга. Бәлки үзенең инде вафат булуын сизәдер, бәлки дә инде тартып алыныр вафатыннан соң, малаеннан соң. Шулай итеп инде өйләрендә калдырмый, малаена да карарга авыр булмасын дип, бәлки шушылай итеп инде Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтенә тапшыра. Һәм дә бер вакыт узганнан соң, чынлап та бу изге зат вафат була. Малае әнисе белән кала бит инде. Малае да бик тырыш була, итагатьле була торган малайлардан әнисенә. Төннәре буе гыйбадәттә үткәрә торган, ягъни төнен өчкә бүлә торган була дип китерелә ул малай турында. Бер өлешен гыйбадәттә үткәрә, бер өлешен әнисен карый. Әнисен карый дип китерелә, бәлки әнисе хаста булгандыр. Ансы хакында язылмаган иде. Моннан шундый нәтиҗә дә чыгарып була. Өченче өлешен инде төннең йоклый. Көндезләрен исә урманнарга чыгып утын кисә, Утын кисеп, утынны сата, саткан акчасын да өчкә бүлә. Бер өлешен фәкыйрьләргә бирә, бер өлешен әнисенә бирә, бер өлеше белән үзе идарә итә. Шулай итеп яши. Бер вакыт узганнан соң әнисе әйтә малаена, улым ди, әтиең үз вакытында ди, тапшырган иде ананы ди урманга ди, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтенә бар ул, инде сыерны табып өйгә алып кайт ди хәзер инде. Үскәннән соң. Һәм дә ничек ди, Ибраһим, Исмаил, Исхак ва Якуб алейхиссалам илаһы исеме белән аны чакыр ди урманнан. Чынлап та малай бара урманга һәм дә инде чакыра Ибраһим, Исмаил, Исхак ва Якуб алейхиссаламның илаһы исеме белән сине чакырам дип дәшә урманда, шунда ук шушы сыер каршына чыга. Сап-сары булган сыер. Һәм дә шуннан инде әнисе әйтә аңарга алдан әйтеп куя, сыерны алып кайтканда муенына бау баглап ди, шул рәвештә тартып алып кайт аны өйгә ди. Бу малай да инде сыер чыкканнан соң бугазына инде бавын бәйли, тартып бармакчы була, сыер телгә килә. Сөйләшә башлый, нәрсә ди? Син минем өстемә атлан ди. Кайтуың җиңелрәк булыр ди, мин сине өйгә кайтарам ди. Бу егет нәрсә ди? Юк ди, утырмыйм ди. Әнием миңа әйтте, сине бау белән тартып алып кайтырга ди. Күрәбез, нечкә бер мәсьәлә кебек кенә, җиңел бер мәсьәлә кебек кенә. Болай да кайта бит инде югыйсә, тегеләй дә кайту бер бит инде нәтиҗәсе дия алабыз. Әмма әнисенең сүзеннән чыкмыйм дип, әнисенә итаать итәм дип, юк, утырмыйм өстеңә ди, тартып алып кайтам ди. Сыер да әйтә, әгәр дә минем өстемә утырган булсаң иде ди, әниеңә итагатьсезлек кылган булсаң иде, мине кайтара алмас идең шушыннан ди. Әниеңә итагать иттең ди, шуңа күрә мин кайтам артыңнан ди. Сыерны алып кайталар өйгә, әнисе әмер итә малаена, чык базарга ди, шушы сыер белән һәм дә сат аны ди. 3 динарга сат ди. Ул вакыттагы бәясе аның 3 динар була, 3 динарга сат ди. Әзрәкме, күбрәкме сораучы булса, миңа килеп рөхсәт алмадан аны сатма ди. Ярар ди улы, базарга чыга, сата башлый, кырыена кеше кыяфәтендә фәрештә килә Аллаһ Тәгалә тарафыннан. Арты динарга сатып алам синнән ди. Тукта ди, әниемнән рөхсәт алырга кирәк дип, өйгә әйләнеп кайта. Өйгә әйләнеп кайта әле, алай гына әйтми, сат ди, болай әйтә, сат ди. Әнисенә кайтып сорый, сораганнан соң да әнисе ярар 6 динарга сат ди. Бара базарга кире шушы кешене, фәрештәне кеше кыяфәтендә очрата. Риза 6-га сатырга ди. Фәрештә дә әйтә, юк ди, 6-га алмыйм ди, хәзер 12-гә алам ди. Әмма ди, әниеңә әйтеп торма ди. 6-сы үзеңә калыр ди, 6-сын кайтарып бирерсең ди. Юк ди. Әниемнән рөхсәт алмыйчы ди, әни әйтте, сатмаска рөхсәтсез диде. Артыграк та булса, азрак та булса ди. Кире өйгә әйләнеп кайта. Әнисенә булган вакыйганы сөйли, рөхсәт ала. Әнисе нәрсә ди? Улым ди, синең каршыңа килгән кеше ул фәрештә ди. Сине сыный ди. Мине тыңларсың микән, итагать итәрсең микән, юк микән дип. Аңардан барып сора ди, сатыйммы, юкмы дип сора ди. Чынлап та малай әнисенең сүзен тыңлап бара. Шушы кешене тагын очрата, әйтә, әнием әйтте, син фәрештә дип, кем икәнлегеңне белде ди. Һәм дә сорарга кушты синнән ди, сатыргамы, сатмаскамы хәзер шушы сыерны ди. Фәрештә дә нәрсә ди, сатма ди. Бар өеңә кайт ди, сакла аны ди. Сиңа киләчәкләр ди, Имран улы Муса алейхиссалам кавымы белән бер вакыйга булачак. Алар синнән килеп сатып алачаклар. Сатканда да сат ди шул бәягә ди. Сыерыңның авырлыгы ни кадәр, шул кадәр алардан алтын сора ди. Алып китеп китә. Һәм дә инде менә хәзер сөйләнгән вакыйгага килеп ябышабыз. Муса алейхиссалам аңлатты бит инде кавымына нинди сыер икәнлеге хакында. Һәм дә әле берәүләр әйтәләр, инде галимнәр монда бит инде сүз аятта килә иде, җирдә сөрмәгән, җирне өстендә эшләмәгән, гадәттә бит инде үгезне эшләтәләр. Шуңа күрә бәлки бу үгез дә булган дип әйтәләр галимнәр инде. Ягъни ират юлыннан килгән, ират булган. Әмма инде төрле фикерләр бар. Нәтиҗәдә инде барыбер инде безгә иң мөһиме нәрсә? Кавым килә, сатып алмакчы була, инде үзләренең бәяләрен әйтәләр, болайга алыйк, тегеләйгә алыйк. Булган хәлне дә аңлаталар, малай әйтә, юк, сатмыйм ди. Иллә мәгәр шушы бәягә сатам ди. Ягъни сыерның авырлыгы кадәр алтын бирәсез ди. Тырышалар болай да төшерергә бәян тегеләй дә булдырмыйлар, ярар ризалашалар. Аллаһ Тәгалә дә әйтә бит инде, әз чалдылар, әмма әз калган иде, чалмаслар иде ди. Ягъни якын иделәр чалмаска шушыны. Күпме сорашсалар да, чалмаска якын иделәр ди. Шул хәтле күп сорау биреп, итаатсыз кылып, әгәр дә ди, галимнәр әйтәләр, беренче сорауда ук теләсә нинди тотып сыерны чалган булсалар иде, нәтиҗәләренә ирешерләр иде шунда ук. Муса алейһиссәлам да әйтте бит, кыл эшләгез инде әйткәнне дип, барыбер тыңламадылар, сораулар бирделәр, сорау, сорау. Шуңа күрә дин мәсьәләсендә, хөрмәтле җәмәгать, артык сорау бирергә ярамый. Ни өчен, ни өчен, ни өчен болай, ни өчен тегеләй? Аллаһ Тәгаләдән әмер килдеме, үтәргә кирәк. Ни өчен дуңгыз ашарга ярамый, болай, тегеләй, тегеләй, тегеләй? Аның хикмәте нәрсәдә икәнен Аллаһ белүче төрле хикмәтләр бар. Әмма дуңгызны ни өчен ашамыйсыз? Аллаһ Тәгалә әйттем, харам дип. Бетте шуның белән, эше шул. Аны сорап торырга кирәк түгел, артык уйланырга, нигә болай, тегеләй, тегеләй, болай. Берсе әйтеп тора, "И хәзрәт, элек майлар агып торып ашый идек шушы дуңгызны", дип, астагфируллаһ. Шул хәтлек тәмле иде бит, ярамый, нишләп ярамыйсың инде ул? Раббың сиңа ярамый диде, ашама. Икенче ягы бар, гөнаһларыгызны сөйләмәгез, хөрмәтле җәмәгать. Хәзрәт булсын, миңа килеп башка сөйләмәгез. Минем сезнең өчен шаһит буласым килми кыямәт көнендә. Менә мин хә беләм ул кешенең дуңгыз ашаганын. Ник сөйләде белмим. Сөйләмәгез. Кайберләре эчкәнен сөйләп утыра. Хәзрәт элек рәхәтләнеп дуслар белән утыра идек, шунда җиппәреп, ә. Вакыты булды бит, ә. Әле ул аны шатланып сөйли. Гөнаһка баткан кеше. Мактана, мактана, хәзрәт яшәп куйдык инде заманында. Күрмәгәннәрне күрсәттек инде, күргәнне, күрмәгәннәрне күрдек. Хөрмәтле җәмәгать, сөйләмәгез андый әйберләрне. Ул бит гөнаһ, харам. Аңардан оялырга кирәк, җир астына качырга кирәк андый әйбер сөйләгәнче. Җылый-җылый тәүбә сорарга кирәк өчен, аның өчен. Шуңа күрә агузу билла, Аллаһ сакласын, андый әйбер диннән дә чыгарырга мөмкин. Шатланып искә аласыз икән, эх, менә ансы рәхәтрәк иде бит, дип, Аллаһ сакласын. Ягъни хәзер сезнең имеш рәхәт түгел, риза түгел хәзерге хәлегез белән, тешне кысып булса да тыелам инде, әмма тегесе рәхәтрәк иде дисәгез, Аллаһ сакласын, хөрмәтле дин кардәшләр. Сак булыйк ул әйберләрдән. Шуңа күрә Аллаһтан әмер бар икән, үтик. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям сәхабәләрен дә тыйды күп сораулар бирмәскә дип. Чөнки һәрбер сорау белән ул вакытта әле вахие дә килә иде, тагын да авыррак булырга мөмкин иде берәр мәсьәлә. Икенче ягы да бар. Дин мәсьәләләрендә сорау бирергә кирәк, өйрәнергә кирәк, өйрәнер өчен. Намазны боза торган әйберләр нинди, сорагыз. Бүген сезнең соравыгыздан яңа вахи килеп үзгәрмиячәк, шуңа аңардан куркырга кирәкми. Китапларыбызда галимнәребезнең сүзе ни вакытта сәҗдә сәһу кылына, ни, нинди мәсьәлә намазны боза, нәрсә эшләсәк бозмый, тәһарәтнең мәсьәләләре, сөннәтләре, фарызлар, башка болар мәсьәләләренә сораулар бирегез. Әмма үтәргә дигәндә, ни өчен үтәргә дип артык сорау биреп тормагыз. Но биш вакыт намаз диелгән икән, аның хикмәтләрен эзләп торырга кирәк түгел. Әйе, укыйбыз теге үзләребезне, үзебезне ныгытыр өчен диндә, тагын да тәмен табыр өчен хикмәтләрен укырга мөмкин, әмма теге эшләмәс өчен дип теге соранып, күп соранып тормагыз. Кайбер чакта сорау бирәләр, җавабын бирәсең, җавап ошамый, башка тагын сорау сорау бирә. Ошамый аңа сорау җавап. Башка фәтвә тотмакчы була. Нәфескә, хөрмәтле җәмәгать, диндә бөтен фәтвә табып була, эшләмәс өчен. Бик тырышалар инде тап итәргә. Хәзрәт авыр авырайтмаска дигән бит инде. Динне авырайтмаска. Белмим, нәрсә авырайтырга калдысын инде. Биш вакыт намазыбыздан инде укыйбызмы, юкмы әле, сөннәтләребезне укыйбызмы, юкмы. Сәхабәләр төннәр буе аяклары шешеп, төннәр буе тәһаҗҗүдләр кылганнар. Нәрсә авырайтабыз, без инде белмим. Алар чынлап та бит әйтелә, алар безне күрсәләр, боларның дин белән бернинди алакасы, бернинди бәйләнеше юк диярләр. Без аларны күрсәк, акылдан шашкан кешеләр итеп күрер идек. Чөнки алар туктаусыз гыйбадәттә, туктаусыз изгелектә, туктаусыз бер-берсенә йомшаклык белән, хәтта ки теге психбольницадан качкан кешеләр кебек әйтерләр и бүген кешеләр. Шул хәтлек йомшак бер-берләренә, тимәскә, авыр сүз әйтмәскә, кимсетмәскә бер-берсен. Безнең замана, аларның замана. Тагын җитмәсә, тагын авырайтмаска дип торабыз. Әз генә авырайтыйк инде, хөрмәтле җәмәгать, авырайтыйк. Чөнки мәңгелек дөнья өчен тырышабыз. Шушы ике көнлек дөньяда инде мәңгелегебезне казанырга тырышабыз. Дин мәсьәләләрендә тырышлык күрсәтик. Шушында да инде чалалар булар, сыерны чалалар, сатып алалар, чынлап та шәһәрләрдән туплыйлар алтыннарны, хатыннарның беләзекләрен, йөзекләрен, инде булган бөтен алкалар, ниләр алтын туплап тапшырыла, сыерны алалар. Сыерны алганнан соң чалалар, әмер ителә, бер кисәге белән сыерның шушы үлгән кешегә сук диләр, сугырга әмер килә вахи. Нинди йөреше белән сугыла, монда да төрле риваятлар бар, төрле галимнәребезнең сүзләре бар. Инде монда бер кисәк дип кенә китерелә аятта, ягъни нинди кисәге булып тора. Кайберләре әйтә, койрыгы белән суктылар диләр, кайберләре аягы белән, кайберләре йөрәк, кайберләре тел дигән галимнәр бар. Ягъни, әмма инде иң мөһиме бу түгел. Бу сүз үтәлә. Бер кисәк белән сугалар. Шушы кеше, үлгән кеше тергезелә. Тергезелә шул кадәр, хәтта ки кан йөреше күренә, кулларында, шушы кан тамырларында кан йөргәннәре күренеп тора. Ягъни тере кеше булып утыра. Сорыйлар кем үтергәнен, җавап бирә шушы үзенең инде абыйсының ике улы икәнлеген хәбәр бирелә. Хәбәр биргәннән соң да, әйткәннән соң кире үлә. Һәм дә инде аны күмәләр. Шуңа күрә монда галимнәр әйтәләр инде, бу сугу вакыйгасы аны күмгәнчегә кадәр була. Ягъни әле эзлиләр, эзлиләр, күммичә торалар. Озак эзлиләр, әмма инде шушы әйткәннән соң аны күмәләр шушы затны. Шушы ике абыйсының ике малаен белгәннән соң инде җәзасы нәрсә була? Үтерәләр аларны. Үтерелә һәм дә инде бу ике абыйсы максатларына ирешмиләр. Хәтта ки инде үтерәләр, байлык та булмый, әле җаннарын да югалталар. Һәм дә шушыңардан соң инде үтерүче кешенең, аларның инде шәриатларында үтерелгән кешенең байлыгы үтерүчегә инде үзенең нәселеннән булса да ул мирас күчми торган була. Шушы вакыйга, шушының белән хөрмәтле җәмәгать әле тәмамланып бетми диярлек. Аятларның дәвамында шушы хәлләрне күргәннән соң да, ягъни кеше тергезелә каршыларында. Шушы кеше тергезеләрен күргәннән соң да алар барыбер инде йөрәкләрендә катылык кала ди Аллаһ Тәгалә. Бану Исраил хакында шушыларның. Һәм дә әйтә, таштан да катырак йөрәкләре ди. Чынлап та нинди вакыйгалар Муса алейһиссәлам белән ниләр генә күреп бетермиләр. Әле ул гына түгел бит, хөрмәтле җәмәгать, хәтерләсәгез, Муса алейһиссәлам белән диңгезне чыгалар. Алларында диңгез ачыла. Күпме могҗизалар моңа кадәр күрәләр. Муса алейһиссәлам диңгез ачыла, 12 юл ачыла. Шушы диңгезне чыкканнан соң да Фиргавен шушыннан вафат булганнан соң да Муса киткәннән соң, Муса алейһиссәлам киткәннән соң нәрсә эшлиләр? Алтыннан үгез ясап, үгезгә табына башлыйлар. Я никадәр акылсызлык кеше була ала. Шуңа күрә, хөрмәтле җәмәгать, шөкранә кылыйк шушы иманлы булуыбызга. Һәм дә Аллаһ Тәгалә һәммәбезгә аңлаеш бирсен, акыл бирсен, дини бер акыл бирсен. Таштан да катырак була йөрәкләре. Аллаһ Тәгалә мисал да китерә, нәрсә ди? Ташлар арасында да шундый ташлар бар ди, эчләреннән хәтта ки ярып елгалар, чишмәләр чыга, ярылып сулар чыга эченнән. Аллаһ Тәгаләнең куркуыннан таудан төшеп алар хәтта таш ярыла ди. Аллаһ куркуыннан. Аларның исә йөрәкләре таштан да катырак ди. Чынлап та динсез булган кешеләрнең, хөрмәтле җәмәгать, йөрәкләре таштан да катырак була. Ит кисәге булса да, таштан да катырак дәрәҗәгә ирешергә мөмкин йөрәгебез. Аллаһ Тәгалә һәммәбезнең йөрәкләребезне йомшартсын. Һәммәбезнең йөрәкләрен Аллаһ Тәгалә иман нурлары белән балкытсын. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям да әйтә, кешенең яраксыз бер кеше икәнен 4 сыйфат белән билгеләнер ди. Беренчесе ди, күзләре яшьләнмәс ди. Ягъни Аллаһ Тәгалә каршында түбәнсетеп үзен, догалар кылганда, Коръән укыганда күзләреннән яшьләр чыкмас, ди. Шуңа күрә Коръән укыганда, күңелдән булмаса да, яшьләрегезне чыгартырга тырышыгыз, өйрәнегез үзегезне Коръән укыганда яшь чыгарырга. Үзегез булганда, укып утырганда, мәгънәләренә төшереп, төшенеп, рухланып шушы яшьләрегезне чыгарыгыз, оялмагыз еларга. Намазларыгызда да. Шушы беренчесе булыр, икенчесе йөрәгенең катылыгы ди. Каты йөрәкле булыр ди кеше. Яраксыз кеше. Чынлап та күреп торабыз, хөрмәтле җәмәгать, бу йөрәк катылыклары нәрсә, ниләргә җиткезә, нинди хәлләр күреп тә кайбер кеше һич тәэсирләнми. Тормышта булган хәлләре белән Аллаһ Тәгалә нинди генә дәресләр бирми кайбер кешегә, нинди авырлыклар аша үтә, барыбер тәэсире юк йөрәгендә, катылашып беткән таш йөрәккә бернинди файдасы юк. Өченчесе дөньячыл булыр ди, ягъни дөньяга бирешкән булыр ди. Ягъни берәр дөнья турында һәрвакыт дөнья турында уйлар. Туктаусыз дөньядан кереш көтер. Кайбер кеше, хөрмәтле җәмәгать, чынлап та теге прибыле булмаса, берәр мизгел теге акча, дөнья турында уйлап тормаса, үзен әллә инде югалган кеше итеп хис итә. Теге буш, бушлык кебек хис итә йөрәгендә. Бер әйбер юк кебек, нәрсә инде бу, бер дөнья эшем бармый, нитмим дип, байлык һаман килмә. Юк исә баеп беткән кеше теге ниндидер мизгелдә тукталып тора бизнесы, мәсәлән, ул вакытта да ниндидер бушлык хис итә үзендә. Чөнки дөнья килмичә тора. Менә бу дөньячылык бездә булырга тиеш түгел. Һәм дә дүртенчесе әйтә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям тулул амал. Озын әмәлләр. Ягъни озын вакытка сөрелгән планнар кору. Менә 10 елдан соң буны эшләрмен, тигене эшләрмен. Менә мондый озын планнар корып яшәү, бу да мөселманга килешми. Иртәгә исән булабызмы, юкмы, белмибез. Кешеләр 20-шәр елга план алга корып куя. Яшәр имеш. Белмибез, хөрмәтле җәмәгать. Әле бүген исән сау өйләребезгә әйләнеп кайтабызмы, юкмы, беребез дә белмибез. Аллаһ Тәгалә һәммәбезгә озын бәрәкәтле гомерләр бирсен. Әмма инде һәммәбезгә дә шул ук вакытта үлемгә хәзер булырга насыйп вә мияссәр әйләсен.